Журналист масхарасы була, журналист, если видео төшерә алмаса, бер нәрсә булса, все, позорище бу. Шуңа күрә мин әйтәм, ты чё, куркып утырам. Үзем әйтәм, чумсам да бер нәрсә булмый. Ул видео куркам мин. Кеше бит кызыксына. Менә хәзер татарлар карыйлар, алар синең белән сокланалар әле. Сокланып сүз язалар. Үзебезнең җирдә яшибез, үзебезнең биләмәләр. Белмиләр бит, шундый безнең егетләр бар икән, уңган егетләрне. Күбесе белми аны. Күрдегезме менә нинди? Менә шушы күлгә су ага. Шушы күлгә агып ята менә. Без аны белмибез дә шуны. Менә сөйлә хәзер, теләсәң. Фикерләреңне әйт. Шушы менә тырышлыгың чын. Син бит инде тик бездә э, шундый урысча әйтмешли создают образ предприниматель тик акча турында уйлый. Ә син монда матурлык э, турында уйлыйсың, горурлык. Матурлык турында. Монда без э, нәрсә диләр әле? Арча диләр бит әле агач. Әйе, әйе. Әйе. Шуны утырттым, күлләр ясадым. Без китәбез, бездән соң нәрсәләр калырга тиеш. Әйе, әйе. Безнең балаларга, оныкларга. Әйе. Шушы таулар гына түгел, алар әйе. бар. Әйе. Аны сакларга кирәк. Менә бу күлләрне ясап, менә шушы матурайтып инде, зурайтып әз генә. Без бит табигатькә зыян ясамыйбыз. Шул ук су ул болай гына ага иде. Ә монда хәзер күл, балыгы бар. Кеше су керә ала. Әйе. Кеше балык тота ала, Әйе. ял итә ала. Күреп, шатланып китә, менә нинди безнең якларда бар икән җирләр дип. Әйе, Менә хак, шуңа хак. күрә инде калсын бездән соң да. Ансы дөрес, чөнки Атлар да калсын. Үзебезнең тарихи ни, уеннар, үзебезнең борынгы борын гадәтләр калсын. Әйе. Алар бит экзотика гына булып түгел, ә менә кулланып и чит икенче яктан кешеләр килгән кешеләр моны күреп Алар менә әйтәләр бит, киләчәктә, хәзер дә шулай, Европада иң көчле хәр тарала туризм. Әйе. Менә шушы туризм кеше йөри, табигатьне аңлый, бу халыкларны аңлый. Нигә шулай уйлыйлар, нигә шулай яшиләр икәнен. Менә шуны бөтенләй алар уже кызыгып, кызыксынып йөри башлыйлар. Ансы Менә булса. нинди матур-матур таулар безнең. Карагыз әле. Әйе, әйе, формасын кара, нинди формасын. Мин аны уйлаган, әйтем. Чүмәлә, чүмәлә Мин кебек. тик Башкортстанда гына шулай дисәм, бездә бар икән менә Бар, монда. Юго-Восток бит безнең. А, Юго-Восток. Шул бит. Мин әйтәм, бу нигә бу якта таулар, мин әйтәм. Юго-Восток, әйе. Әйе. Менә Урал инде шушыннан башлана. Урал итәге диләр бит инде. Ушыннан башланамы Урал? Шуннан китә. И ул бер менә Бугульминская, Белебейская возвышенность, Әйе. үзе Урал тавына тоташа. Әйе. Иң тәмле бал безнең менә шушында. Бугульмә, Белебей өязендә. Ни өчен? Монда разнотравие. Леса, степь. Тавы да бар, урманы да бар, даласы да бар. Без инде даланы я, не, менә безнең ялан зәй дибез. Ялан дибез инде, ялан. Монда ялан дибез. Дала түгел, ялан. Ялан это голый получается, ялан, да? Как бы голый, да. Ялан агач, ялан аяк, ялан аяк диләр мәсәлән. Ялан зәй дибез. Ялан. Менә бар бит зәй, урман зәе, бар зәй, ә бар ялан зәй. Менә Өч, аннан Зәй Каратай бар. Әйе. Менә өч Зәй тоташа бер җирдә. Әйе. Карабаш тирәсендә. Аннан соң китә инде Зәй булып. Әлмәт, Мактама, Әлмәт дигәндә Заинск и, и э, не, Кама хәтле. Әйе. Вот. Шул ничә мин Татарстанда ничә ел торып, инде 85 елына шуны күбесен ишетмәгән кеше инде ул вакытта безгә бик нитмиләр, кызыксындырмыйлар. Ярый әби-бабайлар бар иде. Әйе. Алардан өйрәнеп, алардан аларны тыңлап, үзебезнең башыбызга сеңдереп шуны, шуны һәр балаларга җиткерәм. Кызык кызык иттереп. Алар күзләре менә болай акайтып, бәтте шундый яклар. Мин әйтәм, безнең менә монда Пугачев үткән. Батырша шушында йөргән. Безнең Батырша бит ул. Ул йөргән. Шушы якларда мин әйтәм, Кинҗәкәй чокыры бар. Кинҗә. Бу Пугачевның инде бер ярдәмчесе. Ярдәмчесе полковниклары инде. Ә безнең тагын бер ерак бабабыз. Әйе. Пугачевның полковника дип әйтсәм, зур булыр, белмим, но старшина булып йөргән. И Пугачев аңарга Пугач дигән пистолет хәзер дә бар безнең нәселдә. Пугач шул Пугачев Бүләк иткән аңа. Бүләк иткән, значит, не, за отличие, урысча әйтмешли. Алар бит хөрмәт иткән, ул менә әйтәм, Пугачев та Итә белгәннәр. Әйе, татар телендә хатларны таратканнар менә, мөрәҗәгать иткәннәр. Менә. Прелестный письма дигән. Әйе. Карыйбыз. Әйе. Горький. Әйе. И, значит, менә Пугачев шулай дип әйткән. И үзләре аңламыйлар. Ә нәрсә дип әйткән? Телевизорда, Әйе. кинода күрсәтәләр. Сарыйн на кичку. Әйе. Бу бит кичкелеккә соран дигән. Теге сора кичкелеккә. Сора кичкелек. Сора сарыйн на кичку. Әйе. Кичкелеккә сора. Әйе. То есть кунырга кертергә мөмкинлек бирәсезме дип сора дигән Әйе. аңлата. А, Вот бу, то есть Пугачев вакытында Пугачев рәхәтләнеп татарча, төр, ну, төрки телендә рәхәтләнеп сөйләшкән. Аны барысы да белгәннәр, аңлаганнар. Ул да аңлаган. Ә безгә ялган әйтәләр, имеш, менә Степан Разин алар теге икенче корабльне һөҗүм иткәндә, хәерчеләр, ярлылар, имеш, на кичку корабның бер читенә күчегез, без байларны гына ниятәбез. Алар инде бөтен нәрсә әйләндерәләр инде. Бөтен әйләндерә. Әнә теге бер тагы әйтим, Кырым татар бер Бариев миңа әйтә. Бездә ди Айдалар дигән бар, Кырым татарның исеме ди. Алар сөйлиләр экскурсовод ди. Менә монда долларлар очып киткән. Ай доллары, ай доллары улетели, айдалар. Мыскыл итәләр инде безне. Әйе. Әйе, ну, мыскыл түгел, үзләрен надан икәнен Надан күрсәтәләр. күрсәтәләр. Бу да шул инде сарыйна кич уйлап чыгарганнар. Ә без нәрсә әйтәбез? Без надан түгел, без аңлы халык, Әйе. тирән, тарихлы халык. Әйе. И шуны белгәнебезне онытмыйбыз. Хак, хак, хак. Менә шундый син шикелле урысча алар подвижник дигән бик шундый көчле сүз бар. Подвижник дигән. Алар менә шул Аллаһ Тәгалә кайсы вакытта шуларны килеп чыгара, теге бер гореф-гадәтебез сүнә башласа, ул менә шундый теге всплеск килеп чыга, шундый бер шәхес килеп чыга дөньяга, шуларны күтәрә ни. Менә әйтәс килә. Ул Пугачев та бит ул бүтән нәрсәләр бетеп барганда ул килеп чыкты, халыкны бетерә чакта, ул Екатерина сөйләгән булалар, менә ирек бирә башлады казакларга ди, шул восстание булгач ди, беләсезме, әйтәс килә. Шул Аллаһ Тәгалә дөньяга китерә шундый кешеләрне, син шикелле менә шундый минем оештырган, минем ясаган эшләремне саклап калсын дип, чөнки минемчә шулай уйлый. Болай бетерү Бик шәп, менә. Бу бик шәп фикер, бу һәм мин дә шулай уйлыйм. Бу дөрес. Шулай табигать ясалган, яралган шулай. Яралган, әйе. Киттек атларын карарга. Әйе, ага, ярый. Всё, Ат рәхмәт. таулар, тауларда атлар. Вот. Киттек. Всё, тауга барабыз. Барабыз. Карагыз киләчәк чыгарылышны. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Менә бик рәхмәт Фәрит әфәндегә шундый бик файдалы эшләр урнаштырып бит нәрсәне эшләп биргән өчен. Ул теге чын күңелдән кеше. Без әйтәм бит, мин нине тамамлап әйтәсем килә. Без менә безгә мәсәлән фикер шундый тудыралар. Алар предприниматель тик башында акча, ник акча ясарга, ничек акча. Ә менә карап торасың, кеше барыбер Аллаһ Тәгалә тарафыннан эшли, халык өчен калсын, менә безнең нәселгә калсын дип тырышкан булалар, җанын тәнен биреп эшлиләр. Шуны әйтәсем килә, ул менә безгә шул игътибар итеп аларны хупларга кирәк шундый кешеләрне. Алар менә халык өчен тырышкач, инде ничек тә булса безнең катлаулы мизгелләрдә бездән теге урысча әйтмешли, материал яктан булмаса, матди яктан, менә без ичмасам безнең рухи яктан ярдәмебез булсын аларга. Алар хоть безнең менә халыктан безнең ярдәмебезне сизеп торсыннар менә. Всё, булды, рәхмәт, исән сау торыгыз.